Я устроилась в театр на работу. А еще у Ангиза вышел спектакль. Стоян Ванцепы для детей по пьесе Ангизы Ичбулдиной. Как называется? Я знаю все о том, как потушить пожар. Мне запомнилось все. Наши прекрасные премьеры, наши замечательные открытия, закрытия, события, юбилеи. В общем, все. Зрители наши. Быйылгы театр сезонунда менің Мираликунде әкетінде Павленді ойнау. Там шул әкет мен сүнки мин несе ел кибәйтергә кирәк бу театр сахнасында әкет уйнау гына, ләкин ошу оҙаҡ ял иткәндән һуң балаларға сығып әкет уйнау минең хәтеремдә калды. Шуның өсөн балаларға уйнаган кеүек эмоцияны кисерергә бик күптәргә ярҙам тип теләйем. Закрытие. Очень насыщенный, запоминающийся. Сезон был следующий Аллаберга пусть тоже такой же будет, даже лучше. В этом сезоне было очень плодотворно и весело работать с разными режиссерами. Это было очень круто. Спасибо всем. Закрытие. Конечно, больше всего запомнилась вот эта моя роль, Фәрхәт ролі. Мен бик шатланам, куанам. Dur рәхмәт әйтем килә коллективка. Әлбәттә, ошо рольдә миңа ышанып тапшырган кешегә, Айрат Акчамышка dur рәхмәт рәхмәтемне белдерәм. Алла бирһә, артабан да ошо матур рольләр сыгарга ягын, бергә булайык, бердәм булайык. Алла бирһә, все будет хорошо. Dur рәхмәт. Барлык коллективка, барлык цехтарга, барыгына dur рәхмәтлемен. Аллага шөкер. Мин бик шатмын. Пятерка тебе, а вообще десятка ты мне конверт сунула. Что тебе запомнилось в этом театральном сезоне? Наверное, вот эта роль запомнилась, потому что мы ее очень, не знаю, для меня была очень тяжелая работа и очень объемная. Спасибо с закрытием всех. Премьера менен, мизгел кабылуу менен. 102-нче театраль сезонда, әлбәттә, иң беренче сыйратта безнең театрыбыз наконец дип әйтәм инде ремонтлап бетүе һәм моны ошо сәхнәгә тиешле корылмалар килеп уйнарларын алуы минем өчен бик мөһим булды һәм истә калды. У меня все гастроли хорошие. Ну, конечно, в плане зато есть Екатеринбург, Челябинск, Оренбург, ну и по республике. Закрытие. Алмаз Хадисович, что вам запомнилось в этом сезоне? Все запомнилось. Очень интересный сезон. Столько премьер. Все запомнилось. Все очень было супер интересно. Все классно было. Быйылгы мезгил бик әүдем рәвештә эшләдек. Аллага шөкер, пандемия бетте һәм без ниһаять тулы канлы эш башладык һәм әйтергә кирәк, без репетицияларда шулай маскаларга ки бер-берегә якын килергә куркып йөрәһәк, был мезгилдә инде рәхәтләнеп косаклашып, үбешеп һәм шулай ук килгән тамашачылар да моны күрәһәк, маска һәм йөриләр һәм әйтергә теләйем, гастрольдәр ниһаять йөрибез, сикләүдәр юк. Шуңа Алла бирһә, быел да, йәйгеһендә, йәйге мезгилдә Алла бирһә
Шайбаратов хакында ат уйнатып алдан бара исемле спектакль менән гастрольгә сыгырга инабыз. Байрам белән. Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт Академия дәүләт драма театрының коллективын барыгында 102-нче сезон ябылуы менән кайнар котлайым. Тагыла яңа мотор премьералар, күңелле алкыштар һәм туп-тулы залдар теләйем. Вот. Театрда ябай кешеләр эшләй алмай, театрда яраткан, ысын йөрәге белән яраткан гына кешеләр иҗат итә ала, эшләй ала, үзенең гомерен багышлай ала. Барыгызны ла байрамдар менән котлайм, барыгызга ла именлек, гәйдәрдә ифәнхау үткәреп, яңа көс менән, дәрт менән тагын да килеп, ошо безнең данлыклы театр сәхнәһендә мотор спектакльләр сыгарга насыйп итһен. Рәхмәт, яратабыз сезне. В этом театральном сезоне были хорошие гастроли. Съездили на север, побывали. Потом в начале сезона были в Крыму. Хорошие спектакли вышли. Эсме, весны не будет. Чтоб в дальнейшем продолжалось так же. Мне все запомнилось, все понравилось. Очень много друзей появилось. Молодые актеры пришли в этом году. С ними приятно работать. А так работа есть работа. Как говорится, наше дело правильно освещать. Мы хоть и не поп, светители, а осветители. Закрытие! О, это было круто, это было что-то.